Сәлам, дуслар! Алексеевский районында концерт куйдык, эш белән мәшгуль идем. Менә хәзер кайтырга чыккач, интернетны ачкан идем. Шатланып киттем. Ниһаять, минем проблемама э, коллегабыз Радик Юльякшин игътибар иткән. Гадәттә без, Радик, синең белән һәр вакытта да телефон аша сөйләшә идек. Инде син үзеңнең э, фикереңне интернет челтәрләре аша халыкка фикереңне җиткергәнсең икән. Әйдә, Радик, булган булган егетләрчә шулай ук интернет челтәрләре аша ачыктан-ачык туры эфирга чыгыйк. Э, минем коллегаларымның да сиңа бирәсе сораулары бар. Э, яна, яныбызда киңәшчеләр дә, юристлар да булмасын. Ничек матур язгансың, шулай матур сөйләшик. Концерт вакытларына туры килмәсен. Вакытын үзең сайла, без көтеп калабыз.